Безнең беренче чыгыш Рашат Якуповтан сәлам дәреслеге турында. Татар телен укытуда бу сәлам яңа буын дәреслеге ничек кулланыла? Рашат шул хакта сөйләячәк. Күпләребез Рашатны белә дип уйлыйм. Ул безнең инде күптәннән татар теле активлыгында, тел активисты дибез. Аны татар Википедиясы кулланучылар да белә. Һәм хәзер татар телен укытуда да Рашат исеме белмәгән кешеләр сирәктер. Рашат, әгәр монда булсаң, сиңа сүз. Бик зур рәхмәт, хәерле көннәр. Римма ортагы белән дә мактап куйды, әлбәттә, рәхмәт бик зур җылы сүзләр өчен. Барыгызга да хәерле көннәр. Минем исемем Рашат Якупов. Мин үзем татар теле укытучысы һәм инде миңа шундый бер бәхет тәтеде. Без инде 7 ел элек татар телен укытуда яңа бер дәреслек булдыруда катнаштык һәм инде бүген кыскача менә шул эш турында сөйләп китмәкче идем. Минем экраным күренә дип өметләнәм. Күренә. Яхшы. Татар телен укытуда төп проблеманы барыбыз да беләдер мөгаен. Бүгенге көндә татар теленә кызыктыру һәм балаларны, яшь үсмерләрне, хәтта алаларны да татар теле ушыннан да кызыклы тел, аны укырга, өйрәнергә кирәк дигән бер фикергә чумдырырга тырышабыз һәм бу кызганычка каршы бик җиңел эш түгел. Арагызда укытучылар да күп дип беләм, шуңа күрә барыбызга да бу проблеманы таныш. Һәм менә инде 2016 елда ук безгә Мәгариф министрлыгы мөрәҗәгать иткән иде һәм шундый бер проблеманы куйды. Безгә яңа буын дәреслекләре кирәк. Ягъни татар телен укытуда нәкъ менә кызыктыра торган, балаларга кызык булган, дизайн ягыннан да матур булган, методика ягыннан да чит ил дәреслекләренә тиң булган бер дәреслекне булдыру тәкъдиме булды. Һәм инде без бу эшкә керешеп, менә бүгенге көндә 1нче сыйныфтан башлап 11нче сыйныфка кадәр тулы бер линейка бар. Бу дәреслек сәлам дип атала һәм бу татар телен нольдан өйрәнү, ягъни урыс телле укучыларга, балаларга татар телен нольдан өйрәнүгә багышланган бер дәреслек. Төп идеябыз нәрсәдән гыйбарәт иде? Менә татар теле укытучылары бик яхшы белә, сыйфатлы дәрес әзерләр өчен гадәттә бик күп вакыт кирәк. Чөнки татар телендә кызганычка каршы материаллар бик күп түгел һәм, мәсәлән, инглиз теленнән дәрес әзерләгәндә синең һәр вакыт күп иттереп видео материалларында чыга, аудиолар да бар, интернетта кызыклы уеннар да табып була. Ягъни инглиз теленнән монда материал бик күп. Татар телендә без әлегә моны белән мактана алмыйбыз. Ни кызганыч, шуңа күрә безнең төп максат шул булды да укытучыга мөмкин кадәр күбрәк инструментлар бирү. Ягъни укытучы дәрескә әзерләгәндә аның нинди менә бу темага багышланган нинди материал без аңа бирә алабыз, шундый материалны әзерләү. Шуңа күрә безнең дәреслекнең структурасын карап үтсәк, безнең шундый төрле элементларыбыз бар. Беренчесе ул әлбәттә дәреслек үзе. Мин сезгә хәзер аерманы онлайн форматта күрсәтермен. Шул ук вакытта балага күбрәк иҗади биремнәр белән һәм өйрәнгән темаларны кабатлаттыру өчен аерым эш дәфтәре бар. Аннан бик күп кенә күнегүләрне кулланып була. Моннан тыш укытучыга үзенә дә ярдәмлек китабы бар. Ул укытучы китабы дип атала. Һәм бу безнең иң күп көч алган, ләкин минемчә иң мөһим элементларның берсе. Чөнки без һәрбер дәрескә укытучыга кирәкле материалларны язып чыктык, нинди төрле уеннарны уйнап була, нинди төрле биремнәр үткәреп була. Ягъни бу дәреслектән истәмә тыш әле нәрсә тагын үткәреп була балалар белән activities дип атыйбыз инде без аларны, төрле чараларны. Һәм бу гадәттә 45 минутка гына түгел, 60-70 минутка җитәрлек бер дәрес эшкәртмәсе буларак тәкъдим ителә. Ягъни укытучыга мөмкин кадәр кул астында нәрсә булсын, шул булсын дигән принциптан чыктык. Моннан тыш әлбәттә бүгенге заман таләбе ул бөтен мультимедиа формалары булу, шуңа күрә безнең аудиолар да бар һәм башлангыч сыйныфларда күпчелегендә ул аудио күнегүләргә нигезләнгән дәресләр. Аерым сыйныфларда безнең видео бик сыйфатлы төшерелгән видео дәресләр бар һәм алар да бик кызыклы, үзенә күрә бер истәмә укыту материалы булып тора. Башлангыч сыйныфларда шулай ук безнең җырлар да каралган. Әлбәттә, тел өйрәнүдә җырны куллану, аеруча башлангыч сыйныфларда бу бик әһәмиятле һәм кирәкле чара. Һәм дә инде сайтта гомумән төрле интерактивлар да тупланган, төрле биремнәр дә бар. Ягъни күргәнегезчә, менә дәрес матур, сыйфатлы дәрес үткәрер өчен һәм балаларга ул кызык булсын өчен, менә бөтен без эшли алган инструментарийларны без укытучыга тәкъдим итәбез бу дәреслек рәвешендә. Һәм дә инде гомумән дәреслектә хәтта методик киңәшләр дә бар укытучыларга, ягъни аерым методик дәресләрен дә карап укытучы бик яхшы гына әзерләнә ала дип саныйбыз.
Дәреслеккә керү бушлай интернетта salam.tatar дип кертсәгез, бу сайтка ирекле кирип була. Менә монда ученик дигән төймәгә басып, безнең бөтен диярлек инструментарийлар теләгән кешегә ачыла. Сайтта әлегә 8 сыйныф урнаштырылган, менә калган 3 сыйныфны хәзер әзерләү этабында бара. Бердән бер бу төймәдә булмаган нәрсә ул укытучы китабы. Чөнки укытучы китабында җаваплар бар, биремнәр бар. Укучы аларны алдан күрмәс өчен без аларны аерым чыгардык. Алар шуңа күрә менә монда учитель төймәсендә һәм сез аңа баскач, монда әлбәттә логин пароль кирәк. Россия буйлап мәктәпләргә логин парольләр таратыла, аларны алып кулланып була. Әгәр дә инде арагызда да логин парольгә ия булырга теләгән кеше булса, аерым яңа мөрәҗәгать итә аласыз, ничектер хәл итәрбез инде. Ягъни логин парольне алу кыен процедура түгел. Димәк, дәреслекнең төп принцибы ул коммуникатив методика. Бу инглиз телендә, чит тел укытуда кулланылган, барыгызга да таныш булган, сөйләштерүдән чыккан бер методика. Димәк, безнең төп максат ул грамматика өйрәнү түгел, дөрес язарга өйрәтү түгел, иң мөһиме безнең укучыларыбыз татарча күпмедер дәрәҗәдә сөйләшергә өйрәнсен. Шуңа күрә без сайлаган темаларда мөмкин кадәр менә тормышта кулланылган укучыларның тирә-юньдә булган бөтен күренешләрне чагылдырган темалар һәм дә инде әлбәттә укучыга кызык булган темаларга да бик нык игътибар итәбез. Ник дигәндә аңлашыла ки, әйтик, бик күп кенә дәреслектә безнең кызганычка каршы әле соңгы арада да гел авыл турында мисаллар булган иде, ягъни шәһәр балаларыннан мәсәлән бик ерак булган мисаллар бар иде. Безчә киресенчә бүгенге балалар телендә язарга тырыштык бу дәреслекне, шуңа күрә монда хәтта грамматик мисалларда да безнең смартфон турында, гироскутерлар, самокатлар турында бар, ягъни спорт турында әлбәттә, дөнья, сәяхәтләр, социаль шелтәләр, мессенджерлар, ягъни ул яктан без мөмкин кадәр укучыларга кызык булсын дигән принциптан чыктык. Менә гомуми күренешне күрсәтеп ала алам сезгә, әйтик, менә олырак сыйныфларга әлбәттә инде бераз башкачарак форматта ул бара, ләкин шул ук принциплардан чыгып, ягъни бу дәреслекнең менә ике мин шундай аерып әйтә алган үзенчәлеге, ул димәк укытучыга мөмкин кадәр укытырга сыйфатлы материал бирү, ягъни укытучы каядыр озак әзерләнеп, каядыр ниндидер сайтларда утырып эзләмәсен өчен, аның барысы да бер урында тупланган материаллар бар. Һәм икенчесе, бу материаллар укучыларга кызык булсын, ягъни укучылар аны карап, телне өйрәнүгә аларга кызыксыну уянсын. Шул форматтан чыгып эшләдек. Һәм дә инде әйтергә кирәк, бу дәреслек безнең апробацияны узды. Ягъни без тулысынча аны мәктәпләрдә сынап, укытучылардан кире элемтә җыеп, ниндидер җитешсезлекле якларны өйрәнеп, төзәттердек. Һәм бүгенге көндә безнең башлангыч сыйныф ул тулысынча федераль переченьгә керә Русиянең. Димәк, Русиянең теләсә кайсы төбәгендә мәктәп бу дәреслек буенча укытырга теләсә, ул аңа заказ бирә ала һәм бу дәреслек буенча укыта ала. Чит илләрдә әлбәттә моны белән кыенрак, һәм гомумән теге дәреслекне үзем генә сатып алым дип әйтүче кешеләргә дә бу катлаулырак, чөнки аны кызганычка каршы бик шикле тиражда кулланалар. Ләкин менә без шуңа күрә бу проблеманы хәл итәр өчен бөтен әйберне интернетка урнаштырдык, ирекле, бушлай кереп, бу бөтен материалларны кулланып була, һәм аны сез мәктәптә укытсагыз да куллана аласыз рәхәтләнеп. Репетитор буларак онлайн укытсагыз да бик яхшы, мин үзем онлайнда укытам татар телен. Шуңа күрә мин дә үзем мәсәлән еш кына кулланам аны материал буларак. Һәм дә инде хәтта әтиәниләргә дә бу дәреслекне балалар белән әйтик, менә шул җырлар кебек урыннарын бик рәхәтләнеп кулланып була, һәм мондай әтиәниләрен дә беләбез. Ягъни алар махсус бу дәреслекнең аерым элементларын баланы тәрбияләү өчен, бала белән татарча сөйләшү өчен кулланалар. Асылда минем 10 минутым узды, тагын 1-2 минут кына бирсәгез, гомумән мәктәптә эшләүчеләргә шундый бер кызыклы тагын истәмә мөмкинлек булдырдык без. Әгәр дә сезнең мәктәбегездә открытая школага аерым керү мөмкинлеге булса, сез анда безнең дәреслекне таба аласыз. Ягъни без махсус бу хосусый оешма, шуңа күрә алар моны аерым эшләттеләр, һәм алар Татарстан белән килешү төзеп, моны мәктәпләргә саталар, Татарстан мәгариф министрлыгына саталар, һәм мәктәпләр моны куллана ала шуңа бәйле. Моны Россия буйлап та кулланып була дип беләм бу открытая школаны. Монда һәрбер модульгә башлангыч сыйныфларда шундый бер махсус интерактив дәресләр әзерләнгән.
Һәм менә мин үзем бик мәктәптә укытканда бик кечкенә куллана идем, балалар бик теләп кенә кулланган уеннар. Бу димәк шундый тест форматындагы интерактив уеннар, аларны интерактив тактада да эшләтеп була, смартфонда да уйнатып була, сайтка кирип эшләп була. Ягъни монда төрле форматта аудиолар белән, видеолар белән шундый төрле биремнәр бирелә һәм иң мөһиме безнең һәрбер модульга шундый бер кыска гына мине күрсәтим, хәтта менә мультфильмнар форматында видео дәресләр дә бар. Кеше күзәле ниләр бардыр инде. Ягъни бу нәкъ менә балалар өйрәнгән темага, мәсәлән, балалар Мәскәүгә килделәр, һәм монда кентаврны күреп, аның димәк тән әгъзалары турында теманы кабатлыйлар. Ягъни аяклары, куллары бар һәм башкалары. Ягъни шулай итеп, бу тагын бер минемчә бик көчле һәм бик кирәкле булган инструментарий. Әгәр дә сезнең мөмкинлек бар икән открытый школага доступ алырга, бик киңәш итәм. Димәк, телләр арасында татар телен сайлап була һәм моны шулай ук кулланып була. Бик кыскача гына сөйләгәндә шул, сорауларыгыз булса, җавап бирергә әзермен. Рәхмәт, бик зур. Рашат, бик зур рәхмәт. Анда бер сорау бар Ренат Хөснетдиновтан. Ул сорый башка төбәкләрдәге татарларда белем сай дәрәҗәдә, шуңа күрә бу чит төбәктә яшәүче татарларга да килешерме ди. Әйе, безнең дәреслек урыс телле укучыларга юнәлгән. Ягъни татар телен бөтенләй белмәгән килеш, беренче сыйныфтан башлап укыса, мәсәлән, бала, бу аларга да бик туры килә. Ягъни монда принципта безнең менә шул инглиз телендә дә беләсездер, ул коммуникатив методика, бу димәк, дөньяның теләсә кайсы почмагында моңарчы бу телне бөтенләй ишетмәгән, белмәгән кеше бу дәреслек буенча өйрәнә ала булып чыга. Ягъни шуңа күрә монда күбрәк хәтта безнең менә еш кына тәнкыйтьләп алганнар иде безне, сездә монда миллилек бикәс диләр. Ләкин бу дәреслекнең тегене интермиллилекне, нинди интермилли хисләрне тәрбияләү максаты юк. Бу коммуникатив методика менә максаты нәкъ менә сөйләштерергә һәм моның өчен без менә дөньяда булган трендларны, дөньяда булган бөтен бу методикаларны кулландык та. Рәхмәт, бик зур. Тагын сорауларыгыз булса, 2 минут вакытыгыз бар. Аннары дәвам итәбез. Рашат, сиңа бик зур рәхмәт.